Utlar әзір, орындықлар орынында үстеліні қоябыз. Так, Дина қоя өзі. Міне шалтырата. Дина, қайырлы күнлер. Дина забыйсен көз қайырлы күн. Мен башқа қырған бұтақ тапшылын алып бара алым. Жаңғын барышы іздейсі болырым қалса. Ярар, аңладым. Нәрсе? Дина кетем дей. В смысле? Яңа бару сізлері керек. Илназ абый, сіз кофе сұраған егіз алып келдім? Танта сізлері керенді. Алып келдім кофе. Сәлем достар, сіздің білән мен Фәриде һәм бұл құрыған бұтақның шираттағы шығарылышы. Бізде бүгін шундай менә шәпский, крутой қонақлар идеяз біргелеп тонышып кетейік. Рүстәм Асаев, Татарстанның атказанган артисты, Казан шәһәр филармониясы солисты, бас тавышлы татар җырчысы. Йомшак ягы 2-3 ел сайын машина алыштыра. Ой, рәхмәт. Ойнас Ахунов, Караш төркеме солисты, Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган. Акча туздырырга яратмый, йөргән кызы тыштан да эчтән дә мотор булырга тиеш. Сіз бір-біріңіз білән танышмы, Рүстәм абый, Ойнас? Таныш. Консерватория елларында бір біз инде бір 4-нче этажда бірге йөрдек. 4-нче этажда безне интектирә торган факультетның бір инде бу студенты иде ул вакытта. Һәм шулай ук сез икегез дә Башкортстаннан. Шулай бит? Шулай. Һәм Рөстәм абый, минем сезгә шундый сорау, сез белә идегезме Ойназның Караш группасында чыгыш ясаганын, аның шул группада инде менә. Бу егетне ялгышмасам, беренче тапкыр җырлаганын күрмәдек, җырлаганын түгел, сахна артында шәһәр көнендә катнаштыгызмы сез? Әйме? Төркемегез белән. Шунда күрдем. Быел әйме? Шашы янында. Барса да хәтерегездә. Біз аны башында сиздек. Съемкалар башында. Булай инде мин аны музыкант буларак консерватория елларында һәр вакыт әйтәм бит, очраша иде коридорда. Ул һәр вакыт ачык йөзле егет, һәр вакыт исәнләшеп йөри торган егет иде. Менә шуның белән минем хәтердә калган. Бүгенге көндә дә елмаеп, мотор иттереп утыра, мотор прическалар белән, мотор күлмәкләр белән. Шәһәр кызардым. Шулай. Рөстәм абый, менә минем шундый сорау сезгә. Әгәр дә менә шундый мөмкинлек булса, сездән сорыйлар. Менә сезгә Караш группасы безнең менә шундый ачыла, сез шунда чыгыш ясасагыз киләме, әллә инде сольны чыгыш ясаячаксызмы дип менә шундый выборга куйсалар, кайсы якны сайлар идегез? Мин Караш группасын булай күрер идем. Менә шун музыкантлар җыеп, ул төркемне үзем җырчы булыр идем. Менә ана син Рөстәм абый белән таныш, менә нәрсәләр беләсең Рөстәм абый турында? Нинди бәлки фактлар, яраткан җырын? Мин бөтен биографиясын карап чыктым. Әзерләнгән. Монда катнашабыз дигәч, Рөстәм абый белүегезчә 20 сентябрьдә 1977 елда туган. Бұрын заманда. Балышлы авылында, Благовар районында, Башкортстан Республикасында. Уенга күчәбез, ниһаять. Ире күтле, популяр татар җырлары арттан алга таба яңгырый. Бу нинди җыр? Аны кем башкара? Кунаклар шушы сорауларга җавап бирергә тиеш. Һәм инде бу бит инде уен. Кебек бара, шуңа күрә сез теге соперничество булачак. Монда кем җиңәчәк бүгенге безнең чыгарылышта? Рөстәм абыймы яки Ойназмы? Димәк, киттек. Беренче җыр тыңлыйбыз. Сез әзер? Так. Güzel Orhan. Güzel ayol. Наның аңлашылмаймы? Җырның исемен хәтерләмим инде. Менә әйбәтләп тыңласагыз, ул аны бик чатка әйткән кебек. Менә. Бuna bir koysanız, nasıl bu? Biraz tavşan açar ablam. Yaşlıktır indi, yaşlıktır. Nersedir. Yaşık değil mi? Mene eye, ne diyor şunu siz? Kil. Kil, eye, kil. Kil yanıma.
Ну mine şol. Kilşe yanına. Всё. Kişi yanıma, kulağına bir kulağıma, ben gezeyim deyip yaşarım nur sürüp yollarıma. Rüstem abi dürüst cevap verdi. Güzel Urazova. Güzelini tanıdım sırası, anın tırmırın. Güzel Urazov, kilşe yanıma. Dürüst. İkinci yer. Bu DJ Radik hem Oyrat Safin iki yürek. Tamam. Dürüst cevap. İki yürek iki yar, ikisi de karşıtlar. Takdir birip baldak giyip kanatlanıp uçtular. Mümkünlük Böyle mi dürüst gece mesele sizle koyunuzlar yok mu? Anladınız mı sizde? Ben современныйларны бик. Ол енді уже бір 4-5 yıl элек чыккандар. Мен даже bu жаңа аранжировка не стилі болғаш, уларга да мәлім етем, мені кәш білем. Bu ne турында анекдот та бар бит. Так. Başlana. Hazır En kızıklı bir moment. композитор, студент бик борчылып отыр екен да. Мына ертеге музыка жазасы бар, бірнеше башка бірнеше музыка келмеді дегенше. Не оқытушыңның керегін ғана жазда бар. Ол айтып қарағанымда бақ келіп шығады бетеді. Бақ музыкасы. Mine şuşunday mezek. Шундайрак бізді де шулай айтасыз дейді бүгін, еме? Hem üçüncü şer. Dinleyiz. Погружение Африки. Шулай айташ таби. Sen bana мен aşağıdan, что ли? Reaksiyalar var arasında. Kapanın sesi var. Mesela olmuyor. Kimning jiri? Kim jirli? Хотя бы ушул. Скрипка bilen men. Menim bunday skripka bilen bolsa qir qozlari tugilmikan. Tugilmikan yoki shulay. Nechik anglashildi? Olmay. Yo'q, jir kelib chiqdi bu TikTokka. Butunlay anglamayman mana. Ну, tüp cevap. Skripka bilen qir qozlari jirlarim buldu. Hem bu Dürüst atvet mi? dürüst cevap. Nihayet. Yürek erinip kala, yürek sıkrap yana, kır kazaları kebek seni gitkeş. Yaxshi. Hozir endi biz ikkinchi turga ko'chamiz. Соңгырау көй. Балалар популяр татар җырларын көйли. Кунакларның максаты җырның исемен һәм кем җырлавын ачыклау. Demek siz hazır başlayız. Urran, urran, urran. Tungi Uram, Alfina Samova. Tadan, dürüst cevap. Yapma kabul olmay, ulu minem işin tuan. Urlama sinana minen, aldır şıtınıge huram. İkinci. Videorolik oli senin qarab ketamiz. Arman önümde, koyma samadı, çiğimin ötemini, yüzüde kalmadı. Benim yaktığı şöyle yerleşi, senin bizlere koyza başa. Şulayrak mı? Ben oturam просто. Нужны подсказки. İki kişi jırlay. Гомумән бүтән җыр ике сүздә ике нотадан хәзерге заман җырлары. Шуңа Кіші жерде. ике кеше дуэттер инде, әйме? Бу дуэтлар бүгенге көндә. Популяр жыр. Популяр. Соңғы бию. Мен қошынан білі соңғы тұр деп отырам.
Ярар, почти. Мен мұны Эльмира Нагимова һәм Марат Ерөлин. Қолыңаны билеме қой, жаласын солашынаңдай, сүнді көгімде матур татлы сүйу, қалсын көңілді бізнің соңғы бию. Қолыңа билеме қой, жаласын солашынаңдай, қалсын көгімде бізнің соңғы бию. Жырлай. Сен ойнасып танышсың Мен мı? распевать етіп келмедім. Демек, сен алар белән таныш түгел, әйеме? Мен алар белән күзгә күз таныш түгел, әмма дә ләкин Карап барасың. аларның җырларын булай беләм. Марат Ерөлиннең җырына күптән түгел генә кавер ясаганым, гитара тотып. ижаты белән таныш инде. Ижатлары белән таныш. Демек, әлеге турда лидирующий позицияда безнең дадан ойнас. Айнас. Хәмидә күчәбез 3нче турга. Саңгырау клип. Экранда популяр татар клиплары күрсәтелә. Тик тавышлары юк. Җирләрсә турында һәм аны кем җырлый? Кунаклар шуны ачыкларга тиеш. Бу бик әзерләнеп. Тахир Асылгәрәй инде бу. Аха. Башкортстан егете. Бу мин мәктәп әйбер укырга киләм. Бу кая менеп бара икән? Бу без ничек репетициягә барабыз. Репетициядән кайтып киләсез сез. Авыр өйләрдән соң. Арады. Йорты юлда узмаган. Так. Мен аның җырларын әйтә алмыйм инде. Авыр хис. Менә килеп чыгып киттең син ойнас. Репетициянан соң шапка кишмәгәч. Бу иртән торам. Кроваттан уна плавно. Менә теге. Полный мем ясап була. Асылгәрәй. Нәрсәдер тапты бу. Мен нишләтәчәк? Алыс. Ашый. Юк, ашамый ул аранысын бәлки нитәдер. Юк, бу ашады. Ну, ашады шул. Юк, ул ылысыңны бит монда не? Рананы Теге төзәтәң. төзәтә. Җырның исемен аңламадыгыз инде. Белмисез дөрес әйткән. Бөтенләй. Әйе, дөрес әйттегез. Тахир Асылгәрәй безнең инде композитор, җырчы һәм шагыйрь буларак беләбез. Һәм аның җыры Якты юлым дип атала. Һәм әлбәттә бу җыр менә шундый ничектер философия, мәхәббәт турында, ничек инде тормышта менә. По клипу не скажешь. Юнишләп менә ничектер карасаң, карап китсәк аңлап була бит. Һәм инде клипның оригиналын карап китик. Юлларыбызны үткән чакта сизми дә калабыз, белми дә калабыз. Ни өчен бирелә безгә сынаулар? Ни өчен Ходай Тәгалә урау юллардан иртә? Ни өчен җиңел, туры юллар безгә бик сирәк очрый? Адашып, хәлдән таеп, дөнья чигенә килеп чыккач та, бик аңлап булмый сынаучыны. Аңлашылады бу. Әйе. Ну. Аның гел шундый менә идеялары, продюсерский менә шундый. Интересный уклон. Бүгенге көндә сыбылда бит әле ул. Әйе. Һәм инде икенче клипка күчәбез. Так. Киләләр булар. Бу индийский кино. Сөйнешеп киләләр. Рөстәм абыйның менә комментарийлары кызык. Көтеп утыра. Алма. Көтеп утыра. Алмалар әзерләп куйган. Так. Ага, все, күреп алдым моны. Шулай сикереп башладылар бөтенесе. Татарча Буларны танымыйм әле. Или бу безнең кешеләр түгелме? Бу җиләк җыйгандан соң. Бу безнекеләргә шаган инде. Мари урманында йөриләр бу гайбалар. Ойназның менеджерымда сикереп чыксап торамагыз. Сез хат языгыз. Булай дип күрсәтеп тора. Benim şunday bir klip var ya, конечно, 2007 yılda. 2005 yılın çıkargan edik. Hozir bit менә артка табып барабыз. Modalar килеп кайта. Belki sizin klipni olganlardır әле, kim bilgen. İdeyası var indi, İlhamlanıp. Oynasın, belki sen anlaysın men. Anlamıysın нинди klip икәнен. Ну, бер нәрсәгә ошатып чөргәннәр инде моны. Юк, исеме группа. Юк. Ул исемен дә белмим. Оригиналын карап китәбез. Һәм инде бу Ыммаж дигән группа безнең уен дип аталган җыр. Әлеге җыр мәгънәсе
İtalyanca mı bu? Hintçe mi? İndişçe. Әлеге жыр тұрмышының мағынасы турында һәм үз-үзеңне эзләү турында менә шундый. Шундай ук менә философик ниндидер мәгънә монда салынган. Кызык шундый клиптан соң Моны кайткач бара керек. Әйе, жырның мәгънәсен карарга, менә тыңларга бик шәп. Һәм инде 4нче турга күчәбез. Ул безнең атала дәвам ит дип. Дәвам ит. Татар җырларыннан өзекләр китерелә. Кайбер сүзләре төшеп калган, кунаклар тәкъдим ителгән вариантлардан дөрес сүзләрне сайлап алырга тиеш. Димәк, сез әзер аңладыгыз кагыйдәләрне? Әйе. Һәм без башлыйбыз. Әбибәдер шәмди якырда. Бүгін бір шәмди тойганшы. Түйінді шәмди тел белән. Күңелем яралары. Ага, Рөстәм абый әле настраиваться әйтеп утыра. Кереп тә китә алмадым. Димәк, әйдәс укып китәм, әнә тагын бер тыңлыйбыз. Әпипә төшәм диякырдан. Бүген үбешәм ди туйганчы. Түйенне шишәм ди тел белән. Күңелем яраларын ямашы, аңлашы, ялашы һәм мойлашы. Аңлашы, наверное, минемчә. Аңлашы сезнеңчә шулай. Монда бар икән. Әйе, һәм айна син шулайсың. Шундый мәгънә. Төшәм диякырдан бүген үбешәм ди туйганчы. Тирән мәгънәле җыр. Тиенне. Күңел яраларын ямарга да була, конечно. Әйе. Тел белән. Ямашы да була. Телем белән күңелем яраларын аңлашы минемчә бар. Ойназ, давай хәзер син. Ялашы булсын. Ялашы булсын. Тагын бер тыңлыйбызмы? Юк, сез уже мәзәк сүз шуңа күрә монда мәзәк сүз барга тиеш. Ялашы һәм аңлашы. Аңлашы. Сезнең фикерегез һәм тыңлап китәбез. Дөрес җавап ничек микән? Әбибәдер шәмди якырда. Бүген бір шәмди тойганшы. Түйінді шишәмди тел белән. Күңелем яраларын ялашы, ялашы. Дөрес җавап. Ойназ, бу синең стильдәме? Ничектер менә син? Юк. Юк, синең стильдә түгел, әйме? Ну, прикольно, татарча һәм шундый татарларга хас булмаган. Зашло? Әйе. Зашло. Рөстәм абый, сез ничек уйлыйсыз? Ну, минем тәрбиям буенча аңлаучы, аңларга тиеш бит инде телнеме. Монда ялады инде, ну монысы яшьләрчәдер инде бәлки. Ну, әйе, бу мондай стилистика булгач, әлбәттә стандартный сүзләр булырга тиеш түгел инде. Анда менә шушы ялашы сезгә. Стиль үзләренә килешә инде. Ялашы булды, әйе. Һәм инде бу гауга группасы һәм әпипә дигән җыр. Гауга. Әпипә дигән җыр. Дәвам итәбез. Үпкән кышкан көннәр, җилгә очкан диләр, очмаган шул әле, очмаган. Әгәр очкан булса, язмыш кушкан булса, кайтартырбыз аны. Яңадан. Яңадан. Яңадан дип беләм мин. Үпкән кышкан көннәр, җилгә очкан диләр, очмаган шул әле, очмаган. Әгәр очкан булса, язмыш кушкан булса, кайтарырбыз аны. Яңадан минем вариант. Ну, минеке язлардан булсын. Яңадан һәм язлардан дип уйлыйлар. Кунакларыбыз һәм инде яңадан тыңлап китик, һәм дөрес җавап. Язлардан тыңлап китик. Җырны яңадан тыңлап китик. Үпкән кышкан көннәр, җилгә очкан диләр, очмаган шул әле, очмаган. Әгәр очкан булса, язмыш кушкан булса, кайтартырбыз аны кышларда.
кайтарырбыз аны. Һәм инде Ну, кышлардан дип уйларга да булайын анда. Ноль. Ишмаган шулай ишмаган. Һәм инде кем җырлый? Не инде Гүлнара? Кем әле? Тимиргалиева бугай. Түгел. Тимирҗанова. Әйе. Шул инде Һәм шул. җырның исеме? Йолдызлар яңгыры. Өченче җыр. Өченче җырыбыз. Dünyada senin güzel gülüydün Soklanıp duyamadım saftaşlarıma Tikimdir Özüp seni minen uğurlap gitti Esina Tikuncideydi. Roza roza söyle. Роза гөлкәем, роза гөлкәем. Рөстәм абый. Сез дә шулай дип уйлыйсыз, не? Килешәсеңез белән. Килешәм дип. Килешмәскә тиеш бит инде мин мондаймы? Ни буенча? Шуңа күрә килешмим мин. Алдан кычкырып куйдым, чтобы деген. Әйе, Ойназ беренче җавап бирде, һәм ул хатынлыйбыз. Бәлки дөрес түгелдер. Dünyada senin güzel gülüydün Soklanıp duyamadım saftaşlarıma Tikimdir Özüp seni minen uğurlap gitti Esina Çıkuncideydi Roza roza söyle. Һәм инде бу Элвин Грей. Һәм аның җыры Роза Юльякшин. Әйе, Роза җыры иде, һәм инде Роза. әлбәттә Ойназ безнең дөрес җавап бирде. Димәк, бу безнең уеныбызның ахыргы Биттеме? туры иде. 4нче ахыргы туры. Һәм инде Алланың зур рәхмәте яусын сезгә безгә килгәнегез өчен. Сезнең фикерләрегез ошадымы? Күңелле булдымы? Ләкин әле җитеп бетмәдеме сезгә? Мин әле башланып кына, Әле әле жылына гына башлаган идек. Жылына башлаган мәттә гел шулай токты бит ул. Менә шулай инде Айнас яшь егет буларак, яшь гомумән алганда заманча җырларны яхшы белә. Рөстәм Ул шул нидә, өлкәдә төркем булгач битендә алар шунда яшьләр өчен күбрәк иҗат итә, шуңа күрә ул шулай булырга тиеш иде. Сиңа молодец, уңышлар телим. Безгә Сезгә ялкын бит инде ул ялкын. Ул һәрвакыт янып торырга тиеш, җылтып торырга тиеш, яктыртып торырга тиеш. Һәм яшьләрне шундан да дөрес юлга, дөрес эшкә өнди торган әйбер булырга тиеш. Ялкын дигән сүз ул бик тирән әйбер. Айназ, менә синең фикерең Рөстәм абый белән аралашканнан сез бит әле алай дип аралашканыгыз булмады. Юк. Менә бүген безнең шундый уникаль выпуск, күрәсезме? Шуңа күрә мин дулкынланып утырдым да инде. Рөстәм белән күндә-көн булай сөйләшеп, аралашып утырган бит инде. Шуңа күрә мин менә ярты передача буе, наверное, күренмәгәндер инде ул. Но эштән дулкынланып утырдым, калтырап. Молодец. Ләкин бер шулларым биткәни генә передачада битте. Уенда битте. Уенда битте. Нәрсә әйтәсем килә, ялганга зур рәхмәт. Зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Бик кызыклы уен булды дип уйлыйм. Һәм сезнең белән күрешүгә бик шатмын. Безнең белән шулай бер дулкында булганыгыз өчен һәм безне хөрмәт итеп, шундый зур кешеләр янына чакырган өчен. Рөстәм абый, сезгә бик зур рәхмәт. Дуслар, безнең социаль челтәрләргә язылырга онытмагыз, лайклар куярга онытмагыз, һәм инде әлбәттә иң кирәкле сүз ул подпишитесь на этот канал. Һәм инде әлбәттә колокольчик куярга онытмагыз. Рөстәм абый яхшы катып утыра инде. Теләсә яшәү дип. Һәм инде әлбәттә комментарийларыгызны без укышакбыз, үз фикерегезне язырга онытмагыз. Начар булса да, яхшы булса да, без аны күрәбез. Һәм инде әлбәттә критиканы кабул итә алабыз. Бик зур рәхмәт караганыгыз өчен. Пока-пока. Пока.